Кабаталдагы котлау сәламен без зур чирклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Улибеков Мутассим Алимҗан улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Сания, улы Марат, кызы Лилия, кияве Ринат, оныгы Диния, кода-кодагые һәм барча туганнары котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле без, бу яшьтә күпләр тормыш тартып арый, хезмәт юлын йомгаклый. Шөкер, ә син безнең һаман да шундый ук тынгысыз, эш сөяр, тырыш. Син бүген бик тә бәхетле, чөнки синең яраткан гаиләң, яраткан хезмәтең бар. Аны бар җаныңны биреп башкарасың. Яраткан ирем, мин тормыш юлымда сине очратуыма, язмышыма бик тә рәхмәтлемен. Өлешемә тигән көмешем син. Алдагы юлларыбызны да иңне иңгә куеп, тигез гомер кичерергә язсын. Һәр туар таң сиңа шиксез шатлыклар, җаваплы эшеңдә уңышлар, тән сихәтлеге китерсен. Киләчәктә дә бар яклап үрнәк әти, оныкларыбызның яраткан бабалары, горурлыгыбыз һәм таянышыбыз булып, озын гомер кичерүеңне телибез. Без сиңа барыннан да бигрәк ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы телибез. Тормышның һәр мизгеленә хозурланып, шатлыкларга төренеп, иминлектә яшәргә язсын. Җирдә яшәү бәхет түгелмени? Исәнлегең булса җитәрлек. Оныкларың инде үсеп килә, исәпләсәң исең китәрлек. Дөньяларда яшәү зур бәхет ул. Кадерләрен белеп яшәсәк, тормыш ваклыгыннан өстен булып, шөкер итеп гомер кичерсәк. Бу дөньяның бөтен матурлыгын, яшәүләрнең тулы мәгънәсен, күркәм гамәлләрең аша без, балаларың күңеленә иңдерә алган газизә тиебез. Синең михрибанлы, рәхимле, шәфкатьле, ярдәмчел булуыңны 1000 алтын сүз белән дә шәрехләп бетерү мөмкин түгел. Гаиләм диеп сөеп безгә бактың, адым сайын горурландың. Хәзер инде онылыңа олы куаныш, ныклы таяныш син. Безгә кылган игелекләрең килер көннәреңдә алларыңа бәхет келәмнәре булып ятсын. Сәламәтлек гомер буе юлдаш булып, тормышың гел куанычлы мизгелләрдән генә торса иде. Муллыкта, иминлектә, тигезлектә, татулыкта гомер кичереп, әти диеп өзелеп дәшәргә, бәхет кошыбызны көн дә игелекләндереп, хөрмәтебезне белдереп торырга насыйп булса иде. Хәерле озын гомерләр, күңел тынычлыгы, җан рәхәте телибез сиңа, кадерле әтиебез. Мәңге яшә, мәңге рәхәт яшә, мәңге бәхетле бул. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт әти син булганга, тормышыбыз күгендә. Терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүген дә. Безнең өчен мәңге кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Якты караш, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Олы синең биргән киңәшләрең, туры синең әйткән сүзләрең. Шатлык, сөенештән генә торсын синең үтәсе гомер юлларың. Әти, гомереңдә һәр чак безгә үрнәк булып яшәдең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәвең. Хөрмәтле Мутассим Алимҗанович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да якыннарыгызның җылысын тоеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Кеше
düşkən deyib üpkələməli yıllarına. Ey bizning üzəgi sinəti, G'oyla bizning yuragi sinəti, Bor bizning diragi sinəti, Yazmışı biz bülegi sinəti. Ey bizning üzəgi sinəti, G'oyla bizning yuragi sinəti, Bor bizning diragi sinəti, Yazmışı biz bülegi sinəti. Şayan babaylarning eng shoyoni, aybet babaylarning aybati bo'lak bo'lsin. Ali bu shirimiz unuqlarning singa rahmati. Ey bizning o'zagi sinati, G'oyla bizning yuragi sinati, Bor bizning diragi sinati, Yazmışı biz bülegi sinati. Ey bizning o'zagi sinati, G'oyla bizning yuragi sinati, Bor bizning diragi sinati, Yazmışı biz bülegi sinati. Bor bizning diragi sinati, Yazmışı